Сәнмісіз тұрудан тұры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Россия президентінің Қазанға визиті дауам ете. Это реально большой успех, большой шаг вперед. О, Қақұшының көкке көтерілуін Нияз Рахман көріп айтты. Инқилапта юғалтылған татар діни мирасын қайтарырға һәм имамнарны, мүфтилерні ешертірге. Возраст действующих муфтиев заставляет нас задуматься о том, что нужно готовить смену. Владимир Путиннің Қазанда узған мүфтилер білен үшрашуында тағын нендей мәселелер көтерілді. Тулыра Ғойзат Шаймарданов. Башқаладағы біз сарайы қойнап тұра, залда 5000 ләп студент. Россия яшләрі студентлар күнін нешек белгіләп өтуін Гүзәл Әлімова көрді. Хауасы да жері де келеше. Татарстанда барыслар үршіте башлаяшақлар. Центр по разведению барысов создан бүті может. Барысларының қойда үгірішіп үйрешегін Феруземе жетіп өбілішті. Оқыш үстінен тарих тузанын қойдылар хәм ол үз қанатларында көкке көтәрілі. Бүгін Қазанда Владимир Путинға дисте еллар ұзға жаңартылған Ту-160 самолеты үшішін көрсеттілер. Оның Татарстанға үш сәфәрі дәуам еті. Президент мұны технологиялар яңынан олға кетіш хәм модернизациядегі ұңыш деп атады. Бүгін Қазан заводы 160 миллиард сумлық келішу түзеді. Ол оборона министрлігі үшін шундай 10 самолет жиюны көздетті. Демек 7-8 мың кіші ішлеген предприятиенің келешегі үмітлі. Нияз Рахман бұл тарихи мезгілдерінің шахиті болды. Қазан ұққышы бүгін Владимир Путин көз алдында көкке көтерілді. Өзі тұман хан бұлтлар арасында көрінмесе де тауышын бүтін шахар ішітті. Ту-160 ұшқышының қазір өз есімі бар Петр Денекин. Бұл дүниедағы ең зор харби самолетлардың бірісі, анымына 35 жыл өлік проектілі башылар, 3 жыл өлік проект яңартыла. Анда үрияңа двигатель тұра 60% жиқазы яңартылған идарәті системасы заманша, пилот кабинасы пиладан, лимті аппаратлары цифрылы. Ең мұхимы Ту-160 12 мін километр ораны яғылық саларға тоқтамеша ұзауыла. Әлігі оқышқа жанр үшілердің қолын бүгін президент қысты олы завод сықында үшіләушілер бен оралықша жылған қызметкерлерін тілінде әтіп сұрау авиатүжілі заводының келешегін енді. Когда появились новые технологии, стало ясно, что нужно не только дорабатывать, но что мы можем это сделать на совершенно новой технологической базе. И у нас все получилось. Это реально большой успех, большой шаг вперед. Ил башлығы келешекке форазлар да бері оның фикірінше бередаш күшларына илінің ең білімді яшлары осырғаты еш. Создание практически технопарка на юге мы это сделаем. В удобном, очень хорошем месте. Туда будем призывать молодых специалистов, молодых ученых, которые могли бы и, уверен, будут эффективно работать по своей основной специальности. Еш білгішлеріні жәліп етіп, бірді ұшырақлы Туғыл ұшырашуда қатнашушы Рустам Хусайынов, Туполев есіміндегі әвиатүжілі заводы соңғы иылларда зор өзгәріш кешірді дей. Бередайығы 9 ел ішінде 13-кі жиуда қатнаша, келешек бұлай болса, үмітлі болашақ дей. Корпуслар яңа тізілді, ескі корпусларының модернизировалар, самолетларына ремонтта бик көп яңа оборудованиялар алдылар. Ту-160-ны түзіклендір 37 миллиард сум тәшкіл етті завод ішінді заманша стықлар бұрлыққа келі. Ту-160 ұшқышы нақмыны әлігі электрон нұрланышылы үретіп, ябыстыру жайланмасында башқарып шығалар шуынсын әтерге керек ол уникал қамырасиыда бірден-бір. Зұрлығы 1350 кубометр, хаминді ең бұқиымы береді самолетінің корпусы нықлы қам істіз башқарыла. Бұл 2018 жылда береді тоғын яңа цехлар барлыққа келешек. Бүгін заводның өзінде 7000-ға яқын кіші үшілі екен. Өзгәрі шәрдәмінде тоғын 2000 қызметкер жәліп етелер деп көтілі. Мұнын тұш үлкілем авиация үнәлішіндегі үйішмалар біленді бұл қызметтәшілі көпірі деген сөз. Бұл 160 машинасы. Бұл бек зор келешек біздің завод үшін, шынки бұл үлкеде авиация завод ағына түгіл, 150-ден артық башқа предприятелерді шушы кооперацияда үшілілер. Владимир Путин қотнашында Россия оборона министрлігі Туполев ұйышмасы білен зор келеші өтізіді. 2027 елға қадар заводқа 160 миллиард сум ақша бөлін әшек. Бұл әлбәтті елінің харби хауа күшін тағында нықлы ету қам завод келешегі үшін бек мұхим адым. Бұл уақыт ішінде Қазан көгіне 10 аққыш көтерілерге тиеш. Нияз Рахман, Рамен Безменов, Яңа ғасыр каналы.
Бүгін Владимир Путин Танека нефть ішкерту комплексында яңа жихасы шлетіп жіберді. Бо объект сынғы 30 ел ішінде елді тізілген ең зор нефть ішкерту комплексы. Ол 2006 елді тізілі башылай, бүгін нафта, газ, шестарту жайланмалар арсафқа кіртілді. Олар ісі автобензин ішін шеста қушылмалар оларға мүмкінлік берешек. Сөз евро 5 бензині турында бара. Бүгін Танека 20 түрдегі товар шығара. Мұнда 3 миллиард кіші ішілі 2017 ел нәтижесі бойынша түрлі дәрежедегі бюджетларға 53 миллиард сом салым төленген. Владимир Путин түбен қамында 2009 елді шәхсен болған. Ол вақытта Танека заводы түзілішін қорады. Президент Владимир Путин белән Рөстәм Миңнеханов ике яклы очрашуда уздырды. Республика президенты соңгы елларда башкарылган уртак эшләр зур инвестиция проектларын гамәлгә кую мөмкинлеген бирде ди. Шулай ук федераль структуралар белән берлектә тормышка ашырылучы проектлар турында да фикер алыштылар. Инқилаптан соң югалган дини мирасын кайтарырга, мөфтиләрне яшәртергә һәм мусульман мәгарифенә ярдәм итәргә. Президентның мусульман дин әһелләре белән очрашуында Владимир Путин шул мәсьәләләрне күтәрде. Ил башын Болгар Ислам академиясе эшчәнлеге белән таныштыралар. 2 ел элек бу башлангычны ул хуплаган иде. Айзат Шаймарданов репортажында. Здесь настолько высший уровень, то есть магистратура и доктора. Болгар Ислам академиясының төбешенлеге белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм академия җитәкчесе Камил Исхаков таныштыра. Уку йортының макетын күрсәтеп, кайда һәм нәрсә урнашканы хакында сөйлиләр. Болгар Ислам академиясе Владимир Путин өчен аеруча якын тема. Татарстан башлангычын ул 2015 елда күтәреп алды һәм бер ел ішінде бинаны сафка бастыралар. Узган елның сентябрь айында академия беренче магистр һәм докторантларны кабул итте. С самого начала, вы знаете, поддержал эту идею, которую руководство Татарстана выдвинуло, и Ремет Шарипович активно занялся этим. Пожелаем ему здоровья, да, он немножко приболел, надеюсь, что все будет хорошо. О создании Болгарской Исламской Академии. Таким образом, после ее создания, у нас вся триада создана. Это и медресе, это вузы и вот академия. Бүгін Болгар Ислам Академиясы укыту корпусын тулай тора зур китапхананы үз ішіне ала. Бір юлы 3 тілдә татар, гарәп һәм русча укыталар. Моңа кадәр шәкертләр читкә китеп югары белем алса, хәзер моңа хаҗәт юк. Гарәп илләреннән дә галимнәр килеп укыта. Біздің революцияға кадәр дин ягынан позицияларыбыз югары булган. Россия күләмендә генә түгел, бәлки дөнья күләмендә. Һәм шул үзебезнең позицияларыбызны без инде торгызырга телибез шуның белән, иншалла. Владимир Путинның мөфтиләр белән очрашуы алдан Болгарда узарды фаразланса да, ул дин әһелләре белән Казанда күреште. Президентның самолеты Уфадан Казанга төнлә килә һәм очрашу да кичә төнге сәгать 11-дә башланып, бүген сәгать төнге 1 тулганда тәмамланды. 2 сәгать дәвам иткән сөйләшүдә мөселманнарны борчыган иң кискен мәсьәләләр күтәрелде. Беренче чиратта мәгариф тармагында. Очрашуда мусульман өммәте җитәкчеләре, бу баш мөфти Тәлгат Тәҗетдин, Равил Гайнетдин, Камил Самигуллин, Альберт Кырганов, Болгар Ислам академиясе ректоры Рафик Мөхәммәтшин, Кырым мөфти Әмир Әли Аблаев һәм Кавказдан Исмагыль Бәрдиев. Шушы составта президент алар белән 4 ел элек Уфада очрашкан иде. Бу юлы да Владимир Путин традиционный ислам үсешенә тилектәшлек белдерде. Без всяких сомнений, традиционный ислам является важнейшей частью российского культурного кода, а мусульманская умма, без всякого сомнения, важная часть российского многонационального народа. До революции 17-го года наши российские мусульманские богословы были признаны во всем мире в качестве очень уважаемых людей. Их мнение высоко ценилось. И, конечно, вот за годы советской власти многое было утрачено, если не все. Многое было, во всяком случае, выхолощено. И нам надо создавать свою школу. Россия, да, гадәти буларак, дәүләт җитәкчесе белән дин әһелләренең, бигрәк тә мусульман дин әһелләренең күрешүе, ул бик мөһим, чөнки без төрле мәсьәләләрне анда сөйләшәбез. Менә әлеге бүгенге кичәге төнге сөйләшүдә бигрәк тә уку мәсьәләсе каралды. Болгар Ислам академиясе хакында гына түгел, гомумән алганда менә эш баскычлы ислам уку тәртибе дигән мәсьәләне карадык. Чөнки беренче чиратта мәдрәсә тора, аннары менә өлкә мәдрәсәләре бар, яки менә университетлар дип буланнары һәм менә бит академия булды. Ул бит аны күрә без шикелле түгел, ул аны дөнья күләмендә күрә, ул аны ничектер бөтен халык күләмендә күрә. И аңлау бик
эштәлектән килә. Менә мусульман илләре белән мөнәсәбәтләр хакында, аларның шулай ук Төркия белән инде катлаулы булуы мәсәлән анда шулыктыгы Американың шул чигендә дәүләтләргә омтылганлыгын, аның нәрсә китерәчәген, һәм бик кызыклыгына менә шушы халыкара мусульман дөньясындагы фактлар китереп без, әлбәттә, бик безнең өчен ул бик кызыклы һәм бераз гаҗәпләнде. Шуннан да менә Россия президенты бүгенге көндә гомумән инде ул Россиядә барган процессларның күбесен шактый тирән күзә алый. Шуңа күрә дә ул инде мөселман мәмәтендә барган процессларны да яхшы күзә алый. Ахырдан Владимир Путин кадрлар проблемасына туктала баксам, бүген күпчелек имамнар һәм мөфтиләр өлкән яшкә җиткән. Возраст действующих муфтиев он заставляет нас задуматься о том, что нужно готовить смену, но готовить на собственной национальной базе, на основе нашего традиционного ислама. Очрашуда сөз зур проектлардан кала дини белем өлкәсендә кешеләрен тормышка ашыру кирәклеге турында да барды. Болар барысы да үзебезнең дини мирасқа нигезләнеп эшләнәчәк. Ойза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңагыш Сергенова. Бу очрашудан соң Владимир Путин хәлен белү өчен Минтимер Шәймиев янына хастаханәгә шәхсән килде. Ул дәүләт киңәшчесенең сәламәтлеге турында сорашты, дине хәлләре катнашында узган очрашу турында сөйләде. Һәм Болгар ислам академиясе эшчәнлеге турындагы якты тәэсирләре белән уртаклаша. Люди учатся уже там. И будем, конечно, думать над тем, как расширять дальше этот проект. Я посмотрел еще, вы знаете, я в Уфе был, и там тоже академия создается, на Кавказе есть. Но этот центр, конечно, уникальный. Да, но это самое магистратура, высшее образование. Сейчас в адресе же все остальное работает. Докторантура, магистратура. Конечно, магистратура, превращение. Но главный за один год вот. Сделали. Надо только, чтобы те, кто метод заканчивали, ехали работать, куда, да. Куда нужно, а не какую-то другую сферу переходить. Бүген КФУ-да узган телекупер Россиянең 10 федераль университетын бәйләде онлайн режимдә президент, вуз ректорлары һәм студентлар. Соңгы 2 елда гына мондый уку йортлары үсешенә 52 миллиард сум акча бүленгән. Алар илнең барлык университетлары мәгариф системасы ирешергә тиешле дәрәҗәне бирә, диде президент. КФУ-да ул нәрсә карады, студентлар аннан ни белән кызыксынды, Әйсән Сабирова күрде. Федераль университетның фундаменталь медицина һәм биология институты бүген ул шын мәгънәсендә фән белем бирү процессын һәм практиканы бергә параллель рәвештә алып бара алырдай уку кампусы. Әмма төп өстенлекле аңа симуляция үзәге бирә. Биредә симуляторларны җыялар, сыныйлар һәм хәтта чит ил медицина мәктәпләренә саталар. Владимир Путинга робот-симуляторларның операция ясауын күрсәтәләр. Биредә хәзер 32 төрле симулятор бар. Яңа мөмкинлекләр 8 ел элек ачыла. Илдә федераль университетлар челтәре булдырыла. Казан университетына да яңа статус бирелде. Ул үз канатасына 8 вузны берләштерде. Федераль ярдәм белән матди базасы яңартылды. Бүген ул университет 4.0 концепциясе буенча эшли. Владимир Путин Казанны шушы федераль челтәргә кергән университет студентлары белән видеокупер вакытында үрнәк итеп китерә. Федеральные университеты призваны стать флагманами промышленного, социального, технологического развития целых территорий России, ну и, соответственно, целых отраслей. Элемтәдә барлык федераль вуз студентлары максат уңай тәҗрибәне ил вузларына тарату. КФУ аспиранты Динар Вәлиев уздагы алгарыш программасы турында сөйли. Важно, что он сориентирован внимание, что все-таки образование это система. Если мы что-то хотим улучшить, нужно подходить к ней комплексно. Только тогда получится нужный эффект. Вузлар арасында студентлар, тәҗрибә алмашу, грантлар булдыру, чит илгә алымнарын җәлеп итү. Казан вузындагы лабораторияларда әйтик Урал вузы студентлары да эшләп алырга тиеш. Хәзер шундый 30 үзәк бар. Белемле студент эшле белгеч булырга тиеш. Путин студентларга беркемне көтми, эш бирүчеләр белән үзләренә элемтәгә керергә куша. Если вы ограничитесь получением справочек и бумажек, причем подчас липовых, никакого трудоустройства не будет приличного. И тогда нечего будет на зеркало пенять в виде, так сказать, администрации университетов, которая якобы не заботится о вашем трудоустройстве. Нужно самим активно этим заниматься, и вы точно сможете это сделать. Тем более, что работодатели заинтересованы в таком контакте. Соңгы 2 елда гына федераль вузларны финанслауга 52 миллиард сум акча тотылган, әмма Владимир Путин бүтән уку йортларына да игътибар шундый ук дәрәҗәдә булачак ди. Лесан Сабирова, Роман Безменов, Яңагыш каналы.
Бүгін Владимир Путин Дакардан жеңу яулап қайтқан КамАЗ мастер командасы белән дә шырашты һәм Татарстан спортшыларын зур уңышлары белән құтлады. Һәр кем сезнең жеңүнең зур хезмәт булуын яхшы аңлый. Мондый нәтиҗәгә бары тик команда белән бердәм булгандагы да ирешеп була дип белдерде Владимир Путин. Владимир Чагин Россия президентына КамАЗ моделен бүләк итә. Владимир Путин КамАЗ мастер командасы белән даими кызыксынып тора. Шырашу да беренче тапкыр гына түгел, узган елның сентябрь аенда Татарстан узышчылары Ефәк юлында җиңгәннән соң ил башлыгы чемпионнар белән әңгәмә корган иде инде. Дорогие друзья. А хәзер бүгенге көннең башка яңалыкларына күчәбез алдагы минутларда. Әлмәтнең иң танылган эте. Президентка хат язып, хыялдан чын барлыкка әйләнгән дуслык хакында Гөлназ Сәйфетдинова. Аңа бүген 80 яш. Яш гомер бер узгач. Кайтмый ул яңадан. Россия һәм Татарстанның халык артисты Нәҗибә Иксанова юбилеен ничек билгеләп үтә? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Татарстанда быел куар барысларын үрчетү үзәген төзи башлаячаклар. Әлеге проектны эшләү өчен 10 миллион сум акча каралган. Монда үзәк булдыру идеясен президент Рөстәм Миңнеханов та хуплаган иде. Бу Россиядә барыслар үрчетү буенча беренче уникаль урын булачак. Бүгенге көндә ил буенча аларның ирбис тукымлылары нибары 180 генә. Зоологлар җәнлекләрнең артуы күзәтелми дә, шуңа күрә махсус үрчетергә кирәк ди. Лойш районындагы тыюлык моның өчен туры килә. Беренче нәни җәнлекләрне кайчан күреп булыр? Фәрүзә Мәҗитова белеште. Мондый барс балаларын тиздән бездәрә күреп булачак. Лайыш районындагы Идел Камата юлыгына ак кыялардай аппак ташлар китерәчәкләр. Чөнки җәнлекләр нәкъ менә шундый шартларына үз итә. Алар ташлы җирдә яши. Урынын Россия табигать министрлыгы экспертлары да сайлашкан. Вот на этом участке с этим рельефом. Барслар үзәге нәкъ менә шушында булырга мөмкин, чөнки бу урын аларга туры килә бүгенге көндә проектын эшлиләр. Монда кар песиләрен 8 ай тулганчы тотарга уйлыйлар. Хәтта ана белән ата барсларына алып кайтып, биредә кавыштыру да планлаштырыла. Ул очракта Татарстанда шипшин ирбисләр туачак дигән сүз. Гәрчә бу чәнлекләрнең бары тик табигый шартларда гына үрчүе билгеле. Үзенең соңгы килүендә танылган зоология белгече Николай Дроздов та әлеге проект турында фикерләрен белдергән иде. Чем серьезнее будут люди к этому относиться. Проектны башкаручылар моңа ничек җитди караса, аның киләчәге дә шулай булачак. Җәнлекләрне гел карап, күзәтеп торырга кирәк. Монда барсы да кеше факторыннан тора. Кызыл китапка кертелгән бу төр хайваннарны илдә махсус программа белән контрольдә тоталар. Аның белән Владимир Путин да кызыксынып тора. 2011 елда ул Хакасия тыюлыгында булып монгол исемле барс белән танышкан иде. Хороший мальчик, хороший. Мы специально зашли, чтобы он зашел в клетку, а не в ящик, в ящик. Бер ел элек Казан зоопаркында ирбис тукымлы барс туган иде. Моннан соң да туарга мөмкин. Чөнки биредә җәнлекләрне пробиркада аналандыру буенча бүлек булдырырга җыйналар. Мы будем собирать материал генетический. Биредә без аналандыру өчен орлыклар банкы булдырырга исәплибез. Нәселле җәнлекләрдән алган генетик материал 180 градус суыкта дистәй еллар буе саклана. Барслар Татарстанны ярата. Табигый мөмкинлек, һавасын да, җирен дә үз итәләр. Ә аларны үрчетү үзәге быел төзелә башлый. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзир Гарипов, Яңагасыр каналы. Хыяллар шынға шай икән ул Әлмәттә яшәүче хаски тыкымлы брейв кушаматлы эт тиздән үзенең икенче туган көнен билгеләп үтәчәк. 2016 елда аны 5 яшьлек Дима Абакумовка Владимир Путин бүләк иткән иде. Әлмәт малае Мәскәүгә президентка хат язган меңләгән балаларның берсе һәм аннан бүләк ала. Еш кына ул дүрт аяклы дуслар да булып чыга. Хыялдагы шын барлык ничек итеп ята? Гөлназ Сәйфетдинова белде. Воплощай твою мечту в жизнь. Бүләкне ул Россия көнендә кабул итеп ала. Бу вакыйга әкияткә тиң. Кичкенә Дима президентка Мәскәүгә хат язган була, күшек сорап. Собаки они очень верные. Этләр алар бик тугры, минем шундый дус табасым килде дә. Дөрес тәрбия бирсәм, тугры булып үсәр дип уйлыйм. Командаларны үти, камерадан курыкмый, 20 килограмм авырлык жыйган. Бу гаиләдә яшәгән ел ярым ишендә генә затлы нәселле кеше килеп кергәч мәшәкать артса да, өйдәгеләрнең барсы да аны беренче көннән үз итә. Тик тормас, хуҗаларын озаклап урамда йөрергә өйрәткән ул. Сейчас она как маленький ребенок. Ул кешкенә бала кебек. Минем хәзер 2 улым бар. Үзебез генә булдыра алмабыз. Башта тренер ярдәмендә өйрәтербез. Ул безнең горурлыгыбыз булып үсәргә тиеш. Хәзер инде аны танып булмый, эт Диманың песие белән дә дуслашкан. Һәр 3 сәгать саен урамга алып чыгалар үзен. Брейф Әлмәттә танылган эт. Дима дүрт аяклы дустын төрле күнегүләргә өйрәтсә, ә эт хуҗасына җаваплылык истый, шыныктыра. Да, он рос очень-очень быстро.
Кишек бик тиз үсті, күнләп кіне түгіл, сәғәтләп дейерге мүмкін. Баштырақ дрессировкуға ерттім. Оннан уақыт жетмей башлағаш үйдегіне үйреттім. Мин команды берем, әгер оны өтесе, ризық қаптырам. Шулай үйрене баштадық. Хәзер ғойлә яңа фатирға күшкән президент бүләге әлмәттән ғади бер малайның тормышын шулай үзгәртә. Мәскәүгә ул тагын хат язган, үтенеч белән түгел, ә зур рәхмәтен белдереп, теләк белән хат иясенә барып җитсә, хыяллар шыңға аша икән ул. Әлмәттән Гөлнә Сәйфетдинова, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Яңа ғасыр каналы. Татар театры сәхнәсенең хан бикәсе бүген аңа 80 яш. Россия һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай премиясе иясе Нәҗибә Байхсанова бүген олы юбилейын билгеләп үтә. Халык аны көзге ачы җилләрдә әни килде Миләүшәнең туган көне, йөрәк маем һәм тагын дистәләгән спектакльләрдә башкарган рольләре өчен яратты. Юбиляр 80 яшы ничек каршылый, үзебез күреп кайттык. Нәҗибә по 80 яшын тыйнак кына бер-бер артлы котларга дип килгән туганнары, дуслары белән каршы ала. Театрда яшәү авырлыгын тыеп яши. Балам да шундый, сеңлем дә шундый. Тәмле ашлар, чәй өстәл янында сөйләшүләр бүген ире Туфан абый исән чакта бергәләп уздырган туган көннәрен искә төшерделәр. Ул монда бөтен туганнарын җыеп, шушында менә шушы йортта шушындый әнигә күлмәкләр алып биреп, бизәнү әйберләре аны үзе киендереп, менә шулай итеп бәйрәм иткән идек. Искиткеч бар иделәр ул яза, Нәҗибә апа башкара. Дистәләгән рольләре арасында Элдермештән Әлмәндәрдә Өммия, Әни килде дә Гөлшире. Тамашачы аны халыкка якын булу өчен яратты. Үзе дә ярата бу образны. Иң истә калган роле дә авыл тормышы белән бәйле. Кызыгы ашы җилләрдә Ояз Гылаҗевның бик йөрәккә ятышлы, аңлашыла торган, ауыл жерлеге белән оралашкан, тем более мин бит ауылдан чыккан бала. Кирәксә шпагатка да утырды. Шоп иттердем дә утырдым. Шуннан ой, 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 мин яңа тырласызмы, тырласызмы, мин сикерт тырып та киттем. Юмор хисе дә көчле. Искәндәр Хәйруллинның күлмәгенә карап, абы, күлмәген бигрәк матур, кызлар күлмәгем әллә диюе. Яисә миңа шигырь укыганнан соң шундый матур стилисең, ә болай карап торганда алай дип әйтмәссең дигәне, нәкъ менә шушы сыйфатларны күрсәтүче бер фактор булып тора миңа калса. Бәлки шул гадилеге белән дә алдыра торгандыр. Ә нәшәлстве кирәк булганда, әйтик ул зифада уни, анда да күрәсең, ул аристократ шикелле. 80-дә яңа рольләр көтми Нәҗибә апа. Артык мауыгу яхшыга да китерми. Төшерүчеләргә, эшләүчеләргә дә туйдырып бетерә. Ба, бу бис конца кинога гына төшеп ята микәнне дигән. Шулай да әле уйныйсылар күп, ә туган көнендә ул яшьлеген сагына. Яш гомер бер узгаш, кайтмый ул яңадан. Айгел Бәдретдинов, Андерсен Тальцев, Яңа ғасыр каналы. Ә хәзер кабат көннең төп темасына әйләнеп кайтабыз. Татарстанга визиты барышында Владимир Путин бүген студентлар белән дә очрашты. 25 гыйнвар Россия студентлары көне һәм аны Казанда үткәрүчеләргә ул икеләтә истәлекле. Егет-кызларны Россия президенты үзе котлады. Башкалада 2 көн дәвамында бергә алга бөтен Россия студентлар форумы уза. Чарага илнең 40 төбәгеннән яшьләр килгән. Татнефть арена боз сараен кыздырган яшьләргә Гүзәл Әлимова да кушылды. Башкаладагы Татнефть арена боз сарае булса да, бүген шын мәгънәсендә кайнады. Залга 5 меңләп студент җыелган. Россиянең 38 төбәгеннән. Кичә форумда катнашучылар белем туплады, бүген масштаблы итеп студентлар көнен билгеләп үтәләр. Бу яшьләр укуда да алдынгы, җырлый, бии, сәхнәдә дә югалып калмыйлар. Алар илнең киләчәге актив алдынгы карашлы уңган һәм булганнар. Россия президенты Владимир Путин залдагыларны студентлар көне белән сәламләп, үз киңәшләрен бирә. Благодаря студенчеству, благодаря молодежи, Россия всегда остается молодой, юной, дерзкой, устремленной в будущее. Успехов вам! Не бойтесь ошибок. Всегда ищите возможность преодолеть их и выйти на решения, которые вам нужны. И тогда вы, безусловно, будете счастливым, успешным поколением. Күпләр өчен быйылгы студентлар көне иң истәлеклесе хәтердә мәңгегә калачак диләр. Все классно, Путина видели. Да, мы только ради этого пришли, только ради Путина. Приятно видеть то, что сам президент приезжает и поздравляет нас лично. Россия зур мөмкинлекләр иләменең шулай булуын бүген тагын бер кат дәлилләделәр. Форумда иң яхшы студентлар клублары бүләкләнә. Алар арасында Казан дәүләт энергетик университеты яшьләре дә бар. Планнар һәм хыялларны тормышка ашыру өчен грантлар ярдәм итәчәк. Конкурс игълан ителде.
Ялының студент лидері ұшықланды. Студентлар езі проекті үшін сертификат Татарстан вузына берілі. Ең яқшы студентлар каналы есіміне де Қазан Дәулет университеті лайық. Это большая честь для нашей команды. Вообще, мы сделали это, и мы смогли это. Олар таныша, дуслаша, планнар құра-құра рәхәтләніп көңіл оша. Студентлар күніне Йылдызлар фабрикасында танылған Юлияны Караулова шақырылған. Яшлер Бандерасқа қошылып жүрлей, әр шығыш алқышларға көмілі. Звери түркімен зор төзімсізлік білен күттілер. Концерт 4 сағат дәвам етті. Зәңгер, қызыл һәм ақ түстегі лайықтар. Россия флагы түсіндегі символика бұл барсы да яқшы деген аңлата. Студентларының нашар бола алмай. Оларға бүгін бишлі. Гүзәл Әлімова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағат кешінде яңалықлар еді. Қысқа уақытлы рекламадан соң сіздің хауа тұрыштарында мәлімет кетті. Әмі сіздің білен сау болашам. Күндеріңіз матур өтсін. Ришат Тахватуллин, яңа концерт программасы 5 февраль чистай, 8 петрэш, 9 болық бестесі, 10-сы 11 тіреші, 13 шығырдан, 14 урмай, 17-сы урысу, 18 қондра, 20-сы Магнитогорск, 22-сы 23 ушалы, 24 Аскарова, 28 февраль 1 март Октябрьский, 2-ші 3-ші март Туймазы. Олты плюс. Сынға қалма, тезірек билетін алып қой. Өзі бізнің мүшәр егіті Фирдус Тямаев концертлары. Үзіліп керме, есіп қой. 26-шы ғынвар Саратов, 27-сі Пенза, 28-сі Дмитровград. Тыңлағыз, көрігіз, бары бір күн. Зейнеп Фәрхетдинова өзінің ижатташ дұслары білен сізінің шәқерде. Тере тауыш, юмор, жанлы музыка, бөлекілер. Бұлар барсы да сізіні күте. Шеп болашақ. Ғабдулла Кариев есіміндегі Татар Дәулет Еш Тамашашы театры тезден сізінің үшін яңа бина ішіклерін ашып жібере. Әкиет башлана. Белка Борнер сені сотырға жина. Борып тек хәзір шешкі тұн 40 мүн сұмнан, мұтон тұн 9 мүн сұмнан боштап. Сізнің тұныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. В клинике «Медел» – уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике «Медел» – уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. 13 июля 1963 года на заводе органической химии получена первая партия фенола и ацетона. За умелое руководство заводом присвоить звание Героя социалистического труда Владимиру Петровичу Лушникову. Казань-Оргсинтез. 60 лет лидерства. Только до 1 марта вы можете оформить свой дом без получения разрешения на ввод. Приглашаем вас в БТИ Республики Татарстан, которая представлена во всех районах республики. Заявки также принимаются на сайте bti.tatarstan.ru. Санаторий «Крутушка» предлагает активный и полезный отдых для всей семьи. Комплексное лечение со скидкой до 30%. 202 30 33. Сәлемсіз, құрметлі телевизор қараушылар. Эфир өз үшін хауатырышы білен дауам еті. Хауатырышыны ғынашысы, жиылмалы жиқаз жетіштіруші Daniel Meister компаниясы. Ғынвар ойындағына ош ұмымасы білен шкаф купаға 20% ташылама бұлег еті. Daniel Meister, Қазан Вастан Юрамы 23-ші үрд. Телефон 2-167-166. Яндекс Погода сервисі мағлуметі бойынша, күн екін шығышта бүгілме бауылы ұзынақайда өзі шамлықлы хауа. Йом түшімсіз, 16 градус суық. Түн екін шығышта түбенка мақтаны шыла бұғада бұлытлы хәм йом түшімсіз, 13 градус. Түн екта Минзәлі әгірші Минзелеевскіда йом түшімнер күтірмей, 13 градусқа қадар солқын болашақ. Түн екін батышта орша құпмара болташта ұрны білен қор бұл ықтимал. Температура 11 градус суық. Күн екін батышта бұл ғар бош өпірәліде біраз қор яу күтешек. 10 градус. Өзекте шестай нұрлы топсубайда өзі шамбылытлы хауа, ұрны білен қор бұл ықтимал. Температура 13 градус суық. Алды күнерді біраз ғына суыта. Йом түшінер ықтималы оз.
Башқалабыз қазанда орны білян қор көтілі. Температура 10 градустан 12 градусқа қадар салқын. Күн яқтан орташа тізілікті жел. Атмосфера басымы түркімеш бұғанасының 773 мм шкелейді. Хауының шауыштырма шадымылығы 83%. Жерінің магнит қырытыныш. Әлігі сағат кәмінәш олар сізіні қауатырышы білян әлбені шығабы ұтаныштырды. Олда күнігіз яқшы хәмінәті жәрі өлсін. Сау болығыз.